Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem күрә bir kişi ikinci kişini maqtый, артыгы белән maqtый. Һәм Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem әйтә: "Син аңа әле генә умыртканы сындырдың." Җәйсә икенче хадис буенча син аны һәлак иттең. Икесе дә бер төрле. Син аны умыртканы сындырдың. Ягъни битердең шушы кешене, аны мактап. Җәмәгать, бу хадис Бухари җыентыгында килә, мәшһүр, бөтен кеше аны белә, сез дә ишеткәнегез бар. Һәм шушы хадис буенча галимнәребез инде күп фикерләр, күп вагазлар, күп китаплар яздылар. Инде гасырлар буе шушы хадис актуаль булды, чөнки бу кешенең табигатында мактану, мактау, бер-берсен мактау. Ләкин бүгенге көндә үткән гасырларга караганда тагын кат әһәмиятлерәк, без аны тагын да күбрәк өйрәнергә тиешбез. Ни өчен? Чөнки без сезнең белән икенче заманада яшибез. Без сезнең белән интернет заманасында яшибез. Без сезнең белән статус заманасында яшибез. Без сезнең белән красавчик дигән заманда яшибез, әйме? Шундый яңа сүз барлыкка килә. Кешеләр бер-берсен красавчик дип әйтәләр, әйме? Бер-берсен шушындый сүзләр белән мактыйлар. Шуның өчен бу бүгенге көндә Пәйгамбәрбез саллаллаху алейхи ва саллям әйткән вакытка караганда, җәйсе башка вакытка караганда бүгенге көндә бу хадисны белү тагын да кирәгрәк. Син аны әле генә һәлак иттең. Син әле генә аның умырткасын сындырып куйдың. Шулай ук Аллаһ Раббыбыз Лукман сурасында әйтә безгә: "Стаизу билла инналлаха ла юхиббу кулла мухталин фахур." Чынлыкта Аллаһ яратмый тәкәбберләнеп тора торган, горурланып тора торган кешеләрне яратмый. Бусы җитмиме безгә, җәмәгать? Аллаһ Раббыбыз үзенең китабында, бөтен заманнарга бирелгән китабында безгә әйтә: чынлыкта Аллаһ горурлана торган кешеләрне, тәкәбберләнеп тора торган кешеләрне Аллаһ Тәала яратмый дип шундый сүзләрне әйткәч, бу безгә җитәргә тиеш. Ягъни Аллаһ Тәала мине яратсын, мин горурланып җиримме? Тәкәбберләнеп җиримме? Мин алай җирсәм, мактанып җиримме? Мин алай җирсәм нәрсә була? Аят бар. Лукман сурасында Аллаһ Тәала әйтеп бирде. Яратмыйм диде. Тәкәбберлекнең төрле дәрәҗәләре була. Без иң зурысыннан башлыйбыз, иншалла, тәкәбберлек үзе. Тәкәбберлек, Пәйгамбәрбез Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллям әйткән: "Кемнең күңелендә бер бөртек тәкәбберлек бар, ул җәннәткә кирмәс" дигән. Нәрсә ул тәкәбберлек? Үзе-үзеңне кешеләрдән өстенрәк кую, менә ул тәкәбберлек. Менә шушы хис булса бездә, без мусульман булсак та, намаз укысак та, хаҗга барсак та, Пәйгамбәр саллаллаху алейхи ва саллям әйткән: "Бер бөртек кадәр тәкәбберлек булса, кеше җәннәткә кирми." Шуның өчен без менә бу сыйфатны үзебездә, тәкәбберлек сыйфатын карарга тиешбез. Бармы ул бездә? Бар икән, аннан котылырга кирәк. Икенчесе катлаулырак. Ул гарәпчә идләл дип атала. Татарча була эреләнү. Татарча була эреләнү. Ул кеше, шундый кеше булырга мөмкин, ул намаз да укый. Ул хаҗга да бара. Ул бөтен әйберләрне субханаллаһ, машааллаһ, Аллаһ Тәала мине шундый итте дип әйтә. Ләкин эреләнә шайтан шикелле. Шайтан Аллаһ Тәала бар икәнен беләдерме? Беләдер. Шайтан намаз укыйдырмы? Укыйдыр. Нәрсә эшләде? Мин аннан яхшырак диде. Мин шушы, син ни өчен? Син бит аны балчыктан бар иттең. Ул бит сантехник кына. Ул бит шофер гына. Ул бит авыл кешесе. Ул бит намаз укымый әле.
Ул бит тахаджуд намазларын укымый әле. Нинди булса да, ул бит шундый шайтан сүзе. Мин аннан яхшырак, син аны балчыктан ясадың, мине уттан ясадың диде шайтан. Димәк, менә бу иреләнү һәрберебездә булырга мөмкин. Шайтан, әйме? Ягъни фәрештәләр белән идара иткән зат, хәтта шуңа дучар булгач, без инде сезнең белән бер-икегә генә моңа дучар була алабыз. Өченчесе җәмәгать, ягъни беренчесе тәкәбберлек булды, икенче идлал инде ул иреләнү, өченчесе була ауджиб. Татар теленә тәрҗемә итеп карадым. Иң яхшы тәрҗемәләре була масаю һәм үз-үзең белән сыклану. Масаю һәм үз-үзең белән сыклану. Үз-үзең белән сыклану ничек була ул? Нәрсәдер эшләдең, машинада барасың, ох, мин ничек яхшы машина җиртәм. Ох, мин ничек яхшы шушы бәлешне пешердем. Ох, мин ничек яхшы теге әйберне эшләдем. Үзең белән сыкланды. Җәйсә масаеп китте, әйме? Менә миңа карагыз. Мин нинди бер җиләк җыеп куйдым, карагыз. Фотога, статуска ем, карагыз, мин ничек эшләдем. Масаю. Менә бу була ауджиб. Ягъни үз-үзең белән сыкланып, кешеләргә күрсәтеп торышу үзеңне, гәрчә кешеләрдән үзеңне үстен тотмасаң да, барыбер бу ауджиб була. Һәм галимнәребез әйттеләр, борынгы галимнәребез әйттеләр, тәүбәгә китерә торган гынах, үз-үзең белән сыклануга китерә торган гыйбадәттән хәерлерәк. Тагын бер тапкыр. Тәүбәгә китерә торган гынах, үз-үзең белән сыклануга, масаюга китерә торган гыйбадәттән хәерлерәк. Чөнки biz гынахтан тәүбә иттек икән, Аллаһ субхана ва тааля ул гынахны җәйсә сөртә, җәйсә сөртеп аның өстенә икенче шундый ук яхшы эшне куя. Инде әгәр дә кеше үзенең яхшы эшләр белән масаеп китә икән, Аллаһ тааля моны инде яратмый. Ла юхиббуллаху кулла мухталин фахур. Бер нинди дә горурланып тора торган кешеләрне Аллаһ тааля яратмый диде. Ни өчен? Чөнки ике мәсьәлә бар. Беренчедән, җәмәгать, шушы мизгилдә, җәмәгать, бик мөһим сүз. Нәкъ шушы мизгилдә, качан без рулда барганда, мин ничек яхшы машинаны җиртәм дигән вакытта, менә шушы мизгилдә без Аллаһны оныттык. Аллаһ тааля мине өйрәтте дип әйтми кеше, әйтмим. Мин ничек яхшы җиртәм дигән фикер килгән вакытта Аллаһны оныттык. Кем бирде сиңа бу машинаны? Кем бирде сиңа бу машина йөртү сәләтен? Кем бирде сиңа кулларны? Кем бирде сиңа күзләрне? Кем бирде сиңа башыңны? Кем бирде? Мин яхшы машинаны җиртәм. Оныттык. Шушы оныту аркасында инде бу бик куркыныч әйбер. Беренчедән булды, икенчедән гуҗуб, ягъни үз-үзең белән сыклану, масаю, теге улларның башы, теге улларның орлыгы. Ягъни бер ничектә кеше шундук тәкәббер булмый, әйме? Туды да тәкәббер юк булмый, әйме? Шундук кешеләрдән үзен үстен тота торган кеше булмый, әйме? Башта бөтен әйбер башлана шушы орлыктан, гуҗубтан, үз-үзеңнән сыкланудан, кара мин нинди, кара минем ничек чыкты, кара башкалар булай булдыра алмыйлар дигән менә бу фикер килде. Димәк, җәмәгать, сезнең янында шайтан. Шайтан килде дә сезгә пышылдап тора, син бит шундый дип, менә бу мизгелдә инде без туктарга тиешбез. Булардан котылырга кирәк. Бу шир һәм аннан иш дава бүген Алла бирсә. Иш дава, иш дуга, иш дава. Алла бирсә, сез аны ишеткәнегез бар. Күбегез ул дугаларны яттан да белә. Ләкин без аларны кабатлыйбыз һәм берләштереп куябыз. Шушы безне Аллаһ субхана ва тааля мактанудан сакласын өчен. Беренчесе, без һәр вакытта сезнең белән аңларга тиешбез. Безнең нәфсебез бар. Нәфес, һәрберебезнең нәфес бар. Һәм шушы нәфес ярата, шушы нәфес
тели аны мактасыннар. Шушы нәфес ярата, кашан аны мактыйлар. Юсуф алейхиссалам әйткән: "Мин үземнең нәфсемне акламыйм." Шынлыкта нәфес начарлыкны әмер итә. Бу кагыйдә җәмәгать. Барыбызның да нәфес бар. Ул нәфес һәр вакытта Аллаһ Тәала яратмаган әйберләрне безгә куша, һәм ул нәфес ярата аны мактаганны. Шуның өчен без әгәр дә үзебездә сиздек икән шушы, каралы, мин мактана башладым әзрәк кенә, әйме? Мин үземне башкалардан üstün күрә башладым. Мин шушындый сыйныф кешеләрне түбән күрә башладым дип андый хис үзебездә тапты икән, без Аюб алейхиссаламның дуасын укырга тиешбез. Аюб алейхиссалам нинди дуа кылды? Rabbi inni masaniyad durru wa anta arhamur rahimin. Бөтенегез беләсез яттан, әйме? Эй Раббым, миңа зыян килде. Син мәрхәмәтләрнең иң мәрхәмәтлесесен. Rabbi inni masaniyad durru, минем күңелемә зыян килә башлады, син иң мәрхәмәтлесесен. Дип дуа кылабыз. Аллаһ Тәала безне шушы әшәке ширдән шуның белән даваласын дип, шушындый максат белән дуа кылабыз. Rabbi inni masaniyad durru wa anta arhamur rahimin. 1. 2. Зикр давамлы безнең көн сайын көндәлек зикр булырга тиеш. Барыбызның да, бөтенебезнең бүгенге заманда бигрәк тә Бакара сурасының 32-нче аят. Анда фәрештәләр әйтәләр: "Субханака ла илма лана илля ма алламтана иннака антал алимул хаким." Яттан беләсез, әйме? Яттан беләсез ул дуганы. Бакара сурасының 32-нче аят. Шушы дуганы көн сайын кабатларга кирәк. Ни өчен? Чөнки дуаның тәрҗемәсе шулай: "Я Раббым, миндә син өйрәтмәгән белем юк." Ягъни миндә булган белем бөтенесе син өйрәткәне. Син яхшымы эшлисең? Син яхшымы машинаны җиртәсең? Фарид, син яхшы хадисләрне укыйсыңмы? Син яхшымыны эшлисеңме? Субханака ла илма лана илля ма алламтана иннака антал алимул хаким. Я Раббым, син паксың. Миндә булган бүтән әйберләрне син бирдең. Мин аны үзем казанмадым. Карун шикелләйме? Карун нәрсә әйткән? Миңа булар бүтән байлыклар минем билемем белән килде дип әйтте. Карунның сүзе. Безнең сүзебез нинди? Мусульманнарның: "Я Раббым, миндә булган бүтән билем, бүтән усталыклар, бүтән акчалар, бүтән матурлык, бүтән син бирдең." Ягъни син бирмәсәң инде булмас иде. Шул дуа белән без үзебезне көн сайын паклыйбыз. Көн сайын үзебезне чистартабыз шушы дуа белән. 3-нче дуа махсус Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям үзенең гасырда сахабаларына өйрәткән дуа, безгә бигрәк тә тагын да кирәгрәк булган дуа. Әгәр дә сине мактасалар ди. Әгәр дә сине мактасалар, әйт. Дуасы мәшһүр, интернетта таба аласыз. Тәрҗемәсе шулай: Аллаһумма ла туахизни бима якулун. Эй Раббым, булар минем турында әйткән өчен нәрсәне әйтәләр? Булар минем турында әйткән әйберләр өчен син мине газаплама, син миннән сорама. Килдең дә, машаллах, син ничек яхшы эшләдең моны. Машаллах, син нинди яхшы иттереп траншеяны казыдың дип әйткән вакытта, молодец дип әйткән вакытта, красавчик дип әйткән вакытта без әйтәбез: Аллаһумма ла туахизни бима якулун. Эй Раббым, булар минем турында әйткән өчен син мине газаплама. Миңа газап китермә, миннән сорама. Вафирли ма ла я'ламун. Хамалар белми торган әйберләрдә син мине гафу ит. Алар нәрсәне белмиләр? Алар белмиләр мин ничек дигәндә траншеяны каздым, әйме? Белсәләр иде, берне мактамаслар иде. Алар белми торган әйберләр буенча: "Я Раббым, син мине гафу ит" дип әйтәбез. 2-нче. 3-нчесе: "Ваджальни хайран мимма язуннун." Хамалар минем турында уйлый торган әйбердән син мине яхшырак кыл. Яхшырак нинди мәгънәдә? Рухи яктан. Әйме? Рухи яктан. Алар минем турында әйтәләр, ничек яхшы траншеяны казыды.
Аллаһ Тәала мине намазда тагын да яхшырак кылсаң идең. Алар белми торган әйберләрдә, алар уйлый торган әйберләрдән караганда, син мине яхшырак яса дип дуа кылабыз. Шушы 3 дуа, җәмәгать. Беренчесе Аюб алейхиссаламның дуасы. Рабби инни масания дурру ва анта архамур рахимин. Эй Раббым, миңа зыян килде, минем нәфсем мактанырга тели, коткар мине. Икенчесе Субханака ла илма лана илля ма алламтана иннака антал алимул хаким. Эй Раббым, минем ичиндә син өйрәтмәгән әйберләр юк, бөтен миндә булган әйбер син биргәне, син өйрәткәне. Икенчесе. Өченчесе, мактаган вакытта, безне мактасалар, һәрберебезне мактыйлар бит инде, әйме? Шушы вакытта әйтәбез: эй Раббым Аллаһ, син алар мине мактаган өчен сорама, алар белмәгән әйберләр өчен мине гафу ит, һәм мине алар уйлаганнан тагын да яхшырак кыл дип әйтәбез. Менә шушы дуа белән үзебезне коткарабыз. Соңгы сорау кемнеңдер башында тугандыр. Хәзрәт, без инде хәзер мактанырга да тиеш түгелме? Баланы да мактарга ярамыймыни? Балага әйтәбез бит, нәме? Эй, молодец. Вакытында эшләдең моны, шулай? Мактыйбыз, әйме? Мактау белән без аны үстертәбез, шулай бит? Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаху алейхи ва саллям да кешеләрне мактады бит, әйме? Мактады. Ләкин мактаган вакытта красавчик дип әйтер урынына әйтәбез: машаллах, красавчик. Машаллах, субханаллах, Аллаһ Тәала сине шулай эшләде дип, бары тик шулай гына мактарга була кешеләрне һәм мактарга була үзебезне. Бигрәк тә әгәр дә арабызда кардәшләребез бар, статусларны чыгаралар, әйме? Статустан аннан соң килә башлый: "Ох, красавчик, молодец, ничек ясадың, кая бардың, ничек эшләдең?" Шушы вакытта без үзебезгә бу 3 дуаны искә төшерергә тиешбез, әйме? Әгәр дә шушы 3 дуаны искә төшермәсәк, теге беренче хадистәге кешенең умырткасын сындырган хәл була, әйме? Үзебезгә умыртканы сындырдык, әйме? Каядыр мактанып, нәрсәдер күрсәтеп, үзебезнең умыртканы без сындырган булабыз. Алла сакласын. Шуның өчен менә бу 3 дуа белән җәмәгать сезне Аллаһ Тәала сакласын, мине сакласын, бөтен мусульманнарны Алла Субхана ва Тәала саклап калсын, барыбыздан да разый булсын. Ахырында борынгы галимнәребез әйттеләр: кеше әгәр дә үзе белән сыкланудан котыла икән, димәк ул бөеклеккә иреште.